Qat-qat kiyinib yuqlarga yatalar һәм күпләп җылыткычлар сатып алалар. Түбән Каманың Кызыл Шишмә бистәсендәге фатирларда кешеләр туңып яшәргә мәҗбүр икән. Үзәк урамындагы 6-нчы йорттагы бүлмәләрдә температура 15 градустан да артмый. Югыйсә, ГОС таләпләре буенча ким дигәндә 18 булырга тиеш. Әмма халык җылы өчен элеккегечә түләвен дәвам итә. Кешеләрнең моң-зарын һәм идарәче оешма белгечләренең аңлатмасын Рузель Шарипов җиткерер. Прихожу с работы, обычно с работы я смотрю. Сегодня потеплее. Фатирларында 15 градус һәм бу әле чагыштырмача җылы диләр үзәк урамындагы 6-нчы йортта яшәүчеләр. Узган елның кышында исә кайнар торбаларга кул тиереп булмаган. Быел киресенчә коммуналь хезмәтләр өчен түләү генә үзгәрми. Аена ким дигәндә 4-5 мең сум акча китә. Мы платим по нормативу, должно быть. Без норматив буенча барысында түлибез. Өйдә җылы булырга тиеш, әмма сентябрьдән бирле без юнноскилардан йөрибез, киенеп йоклыйбыз. Узган ел исә өйдә ялан аяк йөри идем. И спим мы в одежде. У меня 2 родителей, пенсионеры. Октябрьдә 18 градус иде, хәзер 15-16 тирәсе торбалар җылы бирми диярлек. Монда бит пенсия яшендәге әти-әниемдә тора. Салкын буга чирлиләр. Әти йорт почмагында урнашкан бүлмәдә яши. Анда закон буенча 22 градус җылы булырга тиеш, ә 15-тән артмый. Там 15. Халык сүзләренчә йортта салкын булуга бинаның авария хәлендә булуы сәбәпче. Аны төзегәннән бирле 1969 елдан ук ремонтламаганнар. Диварларда ярыклар хасил булган, идарәче компаниядә проблеманы октябрь ахырына кадәр хәл итәргә вәгъдә иткәннәр. Декабрь җитә, төзекләндерүгә тотынмаганнарда. Температура, горячей воды, которая заходит к нам в дом. Өйгә кергән су температурасы 34 градус, норматив буенча 74 булырга тиеш. Торбалар салкын, яңа савылган сөттә җылырактыр мөгаен. Без йортка хезмәт күрсәтүче идарәче компаниягә мөрәҗәгать иттек. Биредә проблеманы хәл итүнең 2 юлы бар диләр. Беренчесе җылылык электр станциясе белгечләре белән сөйләшеп, күбрәк җылы бирүне сорарга. Икенчесе үзәк җылылык станциясын яңаша җиһазландырырга. Әмма бу эш берничә айга сузылырга мөмкин. Дивардагы ярыкларны яумауга да урамда җылытмыйча кереше алмыйлар. Димәк, киләсе елдан да иртәрәк булыр димәм. Әлегә йортта яшәүчеләрнең түләүләрен яңадан санарга вәгъдә итәләр. Проблема хәл ителмәсә, прокуратурага мөрәҗәгать итмәкчеләр. Түбән Камадан Рузель Шарипов, Анжелика Степанова, Максим Липин, Яңа Гасыр каналы.